39'da 13 yurtu yanındagı түзүлүш токтотулду. Бирде яшоочулар аңа каршы чыкты. Түзүлүш давам этсе, шаардашlar отурткан скверга куркунуч янайды. Шаардашlar түзүүчүлөр курган куйма янында күн сайын кезүү турду. Иш башларга эрк бермеди, хакимиятке хат та юлладылар. Нәтижеде агачларны саклап калууга ириштилер. Шәһәр башкарма комитеты түзүлүшнү токтотуу турындагы карар кабыл этти. Республика күләм бәйге нәтиҗәләре билгеле. Җиңүнең 70 еллыгына бәйрәмчә бизәлеш конкурсында Чаллы шәһәре җиңү яулады. Шәһәргә 1 миллион сум күләмендә акчалата бүләк тапшырылды. Чаллы белән җиңүчеләр рәтендә Әлмәт, Буа, Түбән Кама һәм Казан шәһәрләре. Быел Чаллы урамнарына ветеран фоторәсемнәре белән 45, котлау сүзләре язылган 55 баннер урнаштырылды. Шәһәр бердәм стильдә бизәлде. Бүген Татарстанда матбугат көне билгеләп үтелә. 110 ел элек беренче тапкыр рәсми төстә татар телендә газета дөнья күрә. Нур дип аталган әлеге басманы нәшер итү өчен татар интеллигенциясе 1808 елдан бирле көрәшкән. Әмма патша хөкүмәте 100 елга якын ризалык бирми. 1905 елдан соң бөтен Россия күләмендә татар телендә газета, журналлар басыла башлый. Быел еланнар арту күзәтелә. Мәскәү янында инде елан чагып, йөзләрчә кеше табибларга мөрәҗәгать иткән. Узган ел Татарстанда да 20 шундый очрак теркәлгән иде. Елан чаккан очрактан нишләргә, алардан саклану чаралары нинди? Барысы турында тулырак яңалыкларның кичке чыгарылышында ул 19 сәгать 15 минутта эфирга чыга.